Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 1 октябрьгә туры килгән җомга иртәсендә сезнең белән туры эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Бүген без көзнең 2нче аена аяк бастык. Агачлардагы мең төрле төсләр уйнавын күрү, күктәге тансык кояш җылысын тою безне ирексездән фәлсәфи уйларга тәрә, шагыйрь итә. Кызгы шигъри күңелгә аваздаш булсын дип, без бүген студиягә яшь шагыйрьне чакырдык. Рифат Гали улы Сәләхов Буа районының Яңа Чәчкап авылында укытучы гаиләсендә дөньяга килә. Үз авылларындагы урта мәктәпне тәмамлаганнан соң 2004-2009 елларда Казан дәүләт университетының юридик факультетында белем ала. Студент чагында иҗат итә башлый. Университетның татар студентлары өчен чыгарыла торган Тәрәзә газетасының баш мөхәррир урынбасары була. Иделе мохшарлыгы бәйгесенең 2006 елгы гран-приена лаек була. Республикада чыга торган газета-журнал редакцияләрендә эшли. 2016 елдан алып бүгенгәчә Татарстан китап нәшриятында мөхәррир. Төркия язучылар берлегенең Намык Кемаль һәм Саҗидә Сөләйманова исемендәге премияләр лауреаты. Хатыны Алия белән 2 бала тәрбиялиләр. Хайырлы көн, Рифат. Хайырлы көн, Миңназым абый. Безнең халыкта 17 яшенә кадәр шигырь язып кармаган кеше нормаль кеше саналмый бугай, димме? Ләкин шуңа да карамастан һәр заманда шагыйрьләр бармак белән санарлык бит. Бирәк тә хәзердә инде менә шул заманасына күрә урасыз дигәндә, димме? Менә син дә заманында шигырьләр язсаң да мәктәп елларында университетның юридик факультетына юриспруденциягә документларын тапшыргансың. Нәрсәдә хикмәт? Нәрсә хикмәт? Минемчә, Казан университетының иң иҗади факультеты минем өчен вакытта юрфак иде. Бусын чын күңелдән әйтәм, чөнки безнең бөтенебездә без гаделлек өчен омтыладыр, иҗат битен ул гаделлеккә бара торган юнәлеш дип әйтик. Шуңа күрә бөтен дусларыбыз, менә минем арада дусларыбыз арасында да җырчылар бар иде. Төрле студентлар язларында безнең юридик факультет студентлар җиңүчеләр була торган иде. Шуңа күрә мин монда ышанып әйтә алам, иң иҗади факультетларның берсе юридик факультет иде ул, әлбәттә. Димәк, замана шулай роль уйный икән инде, димме? Әлбәттә. Рух барбер кайсы өлкәдә укысаң да бар шул рух сеңә икән. Әлбәттә, нәкъ шулай. Инде ул юрист булгач инде кырык кеше булмый бит, юристның да җаны бар дип әйтик инде. Судьяның да җаны бар, прокурорның да җаны бар, шуңа күрә. Теге безнең татарның бит суттан курыккан шикелле дигән сүз бар, шуңа калгандыр инде бай. Алла язмасын, судка барырга дигән, димме? Шагыйрьләр чынлыкта кешеләрнең күзен булып, чынбарлыкны үзгәртергә хыяллана. Шуңа да аларның хөкүмәткә каршы элементлар дип атарга булыр иде. Алар бит үзгәреш ясарга телиләр дигән бер акыл иясе. Килешәсеңме бу фикер белән? Өлешчә килешәм, әлбәттә, ниндидер безнең килеп җитмәгән якларны үзгәртәсебез килә, дөрес исебез килә. Дөньяны әлбәттә аны дөрес бетереп булмый, без аны аңлыйбыз. Ләкин менә шулай бер кеше әйткән бит, чын шагыйрь һәрвакыт оппозициядә була дип. Әлбәттә, ул менә кимчелекләрне күрсәтеп, кимчелекләрне күрмибез икән, без бит алга китмибез. Шуңа күрә бу дәүләткә киренчә, шулай тәнкыйтьләп торса да бераз әйтеп торсалар да ул файда бит инде. Шуңа күрә мин монда дәүләткә каршы бер яктан әлбәттә ошамый инде, кемгәдер дөрес сүз ошамаска мөмкин, ләкин ул дөрес сүздән башка безнең үсеш булмаячак. Әлбәттә, шулай тик торганнан гына Есенин бит газапларсыз шагыйрь буламыни? Давылларсыз нинди океан дигән, ниме? Нәкъ шулай. Газаплар буламы менә? Газап дигәндә кем ничек яза бит инде? Кемдер әйтә менә мин ди уйнап кына язам ди. Кемдер әйтә менә миңа килә дә илһам менә шул вакытта утырып язам да шуң белән генә бетә ди. Һәркемнең үзенчәдер инде аны. Әлбәттә, илһам килгән чаклар да бар, илһам килмәгән чакларда да кайчаганда менә илһамны китерәсе килеп чакырып китергән чаклар бар. Төрлесе була. Инде газап дигәннән без әлбәттә милләт гаме белән яшибез. Илебезнең гаме белән яшибез. Илдә яки милләтебездә бер авырлык булса, ул безнең йөрәк аша үтә. Мин ничек безнең үземә инфаркт булмады икән 17 елның көзендә дип уйлаган идем. Чөнки татар теленә карата, татар телен мәктәптә мәҗбүри укытуга карата һөҗүм башланды бит инде. Шуңа күрә ул вакытларда бик авыр кичердек һәм ул вакытта бөтен шагыйрь дә минемчә нәкъ минем кебек хис кичергәндер. Әллә шул вакытта язылдымы сезнең имансыз татарларга дигән шигырь? Нәкъ шул вакытта язылды, президент дигән шигырьдә һәм имансыз татарларга дигән шигырьдә шул вакытта язылган иде. Менә ишетмәгән кешеләр өчен булса укып китик әлбез аны. Үзең укыйсыңмы? Юк, үзегез укыгыз инде. Мин укырга тырышам, ярар. Имансыз татарларга кайбер татар ана ата-аналары телне факультативка калдыруны яклый дигән белән бирелгән. Бу дөньяда изге сүзләр, туган тел бар, ватан бар. Сезгә бу сүзләр танышмы? Эй, имансыз татарлар. Ана теле кирәкмидер маңкырт булыр буынга. Нигә кирәк булды сезгә татар булып туарга?
Nigә җирдә яшисез сез, ана телсез, имансыз? Сез иң асыл татарлардан брак булып тугансыз. Кемнең теле бара сезне кеше диеп атарга? Сезне без дә язып куйдык факультатив татарга. Сез нибары факультатив, ширегән, биткән, тузган, нинди мәрхәмәт көтәргә тумыштан, имансыздан. Катай килгән сүзләр. Катай әлбәттә. Ләкин шагыйрь шунсыз булмый торгандыр инде, әйме? Ул бит диагноз шикле булга тиеш миңа калса шагыйрь. Инде ул вакытта кичерен хисләр белән хәзер инде мин булай ук каты итеп язмас идем шикелле, ләкин ул вакытта язылган. Менә шундай хис. Һәм миңа укытучылар бик зур рәхмәт әйттеләр. Һәрбер татар теле укытучысы диярлек. Сез шуның авторымы әле дип миңа рәхмәт әйттеләр. Ярый әле шул шигырь булды. Шул шигырь белән татар телен саклап калдык дигән кешеләр дә булдылар. Менә сезнең турыда мәгълүмат укып утырганда мин Газинур Моратның Тукай бүләге лауреаты ул мактаганнан соң әлбәттә Рифат мактамышы булдыра алмагандыр инде бүгенге көн шагыйрьләр арасында һәм шунда бер кечкенә генә танк сүз кыстырып куйган. Хулиганлык җитеп бетми дигән. Нәрсә дигән сүз? Хулиганлык ул нинди мәгънәдә кабул ителә гомумән? Поэзиядә әйтегән инде без. Ул инде мөгаен шул есен хулиганлыгы, такташ хулиганлыгы инде сүгенү сүзләрдер бәлки. Ләкин мин табигатым андый түгел миндә. Минем өчен ул бик кыен әлбәттә. Бер яктан караганда, кайчаганда усалрак та әйтәмдер, ләкин менә булай итеп хулиган итеп әйтә алмыйм мин. Шуңа күрә, минемчә хулиган шагыйрьләр бездә җитәрлек, бардыр алар иҗат итсеннәр. Мин менә шушы юнәлештә барам. Һәркемнең үз урыны һәм һәркемнең үз стиле димәкче. Инде Газинур абый әйткән икән, димәк, аның сүзенә колак салырга кирәк, әз генә иреккә чыгып, ниндидер кысалардан чыгыбрак иҗат итәргә кирәктер мөгаен. Тагын бер ул әдипләр безнең берсе дип әйтәбез инде без, әйме? Максаты адашкан халкын табу дигән. Син аны өлешә әйттең инде бу сүзеңне, әйме? Гомумән ничек дип карыйсың син? Кая барабыз безнең халык? Чөнки безнең ничек кенә әйтсәк тә, син әле ул яшькә җитмәсәң дә, аксакаллар яшенә җитмәсәң дә, без каләм ияләренә ишетергә телибез. Халык кая бара, нишләргә, бу вазгыятьтән үзеңне ничек тотарга дигән сораулар. Безнең беләсез бик авыр сыйфат бар, бәлки бу бик уңай тәэсир итә безгә, бәлки тискәредер, аны әйтеп булмый. Безнең халыкта безгә гавам булырга ярамый. Татар халкына гомумән гыйлемле булырга кирәк, үз фикерең булырга кирәк, нык булырга кирәк. Һәр вакыт үз сүзеңне әйтә торган булырга кирәк. Шулай булмыйсың икән, әлбәттә мин монда инде кемнәрне гаепләп әйтмим, ләкин табигый шартларда, менә бу табигый шартларда безгә сакланып калу авыррак булачак. Шуңа күрә татар кешесе ул һәрберсе шәхес булырга тиеш минемчә. Шуннан башка ниндидер мәсәлән, миңа да ярар әле кешегә яраган дигән юл белән китсәк, без инде әкренләп бетүгә таба барабыз. Мәсәлән, шул мәктәпләрдә дә әгәр дә ярар инде татар телен укымаса да булай да белә дип барабыз икән, ул очракта инде югалуга барабыз дигән сүз. Без таләп итәргә тиеш үзебезнең хукукларны, без үзебезнең фикерне әйтергә тиеш һәр вакыт. Әлбәттә, моның өчен беркем безгә зыян салмый, аңа куркырга кирәкми. Пәйгамбәрнең бер сахабәсе Халид ибн Валид әйткән, мин нәрсәдер әйтмичә калып гомерем озынаймый һәм нәрсәдер әйтеп минем гомерем кыскармый дигән. Менә шуны белергә дә куркмыйча яшәргә кирәк. Моны әлбәттә ишетү яшь кешедән бигрәк тә рәхәт, күңелле, ләкин менә бу сүзләрне сөйләгән кеше үзенең балаларын ничек тәрбияли дигән сүз килеп басылган икән. Чөнки яшерен батырын түгел, кай вакытта безнең шул ук гавам алдына чыгып сүрән салган кешеләр безнең кызыксына башласаң, я үзенең балалары татарча сөйләшмәй, я алар бөтенләй безнең илдә яшәмиләр. Менә шуңа күрә иңелек бу чакта мин гафу үтенәм Алиядән һәм синнән, монда сезнең турыда белгән мәгълүматта 2 бала тәрбиялиләр дигән сүз бар инде. 3 бала тәрбиялисең. Аны язганда 2 бала. Күп балалы әтияни булган субханаллах. Ансы күңелле хата икән, әйме? Менә ничек алайда, шуннан да ничек тәрбияләргә баланы? Аны дөресен әйткәндә, ничектән баланы күп меңә тәрбияләсәң дә ул үзеңә шый дип әйтәләр. Шуңа күрә үзеңә дөрес булырга кирәк. Беренче чиратта үзең гадел, үзең дөрес, үзең менә шушы әйткән сүзеңә тугры булып яшәргә кирәк. Аннан соң инде балаң да синнән үрнәк алыр. Әлбәттә, көч куярга кирәк. Безнең инде төп эшебез шул бит инде балаларыбызны үзебезнең милләт итеп, үзебезнең динебездә итеп, ныклы итеп тәрбияләргә кирәк. Шуңа күрә без инде моның өчен әлбәттә беренче чиратта китапларга мөрәҗәгать итәбез. Үзем дә Татарстан китап нәшриятында эшләгәч, миңа инде ул бер яктан өстенлек тә балаларыма һәр вакыт диярлек балалар китабы алып кайтабыз. Шундый тормышында шул. Шуңа күрә балалар да китап укыйлар, Аллаһка шөкер. Һәм барыбер балаларга барыбер менә шундый белән аңлатасың инде принципларын, ныклык һәм үз фикереңне әйтергә өйрәтергә һәм әлбәттә инде үзең иманыңа тугры булырга өйрәтергә. Рифат, менә тагын мин мәртәбә төбенәрәк сорамакчы булам.
Балалар бunda bit гаджеттан айыру, телефоннан айыру, телевизордан айыру авыр. Менә ничек барып чыгамысың ул менә? Оларга син ничек яшьтәң? Безнең әле әлбәттә балаларыбыз кичкенәрәк, иң олысына 5, иң кечесенә. Менә шул вакытта башлаган бит инде. Авылда шул вакыттан русча сөйләшә башлыйлар кызганычка каршы. Алла сакласын инәсе. Ләкин әлбәттә без мәсәлән балалар бакчасы кебек җиргә йөрибез. Ничек дип әйтик, анда аралашабыз. Әлбәттә аны башка телдә сөйләшүчеләр дә бар. Ләкин безнең мәсәлән кызны яраталар ни өчен? Ул ди татарча сөйләшеп яраталар аның. Шуңа күрә дә татарча сөйләшә димме? Каян шундый сүзләр белә дип, шуңа күрә ул мөнәсәбәт ул сизелә, ул барыбер үзенең татар булып калуның файдасы барыбер үзенә дә күренә баланың. Шуңа күрә монда проблема юк. Әлбәттә шул китап укыйбыз инде. Шул бөтен кешебезне. Китап, чыннан да китап, без балалар үстергәндә анда китаплар юк иде. Мин рус телендәге китапларны тәрҗемә итәдерим, аларга үземчә шигырьләр язадырым, күңелемдә булган кадәрсен. Бүген Аллага шөкер, менә син эшләгән китап нәшрияты балаларга әле менә күптән түгел сөйләштек. Рәсемле генә түгел, тавышлы дип әйтәбез инде без хәзер. Заманча эшләнгән, мультимедия нинди форматында эшләнгән китаплар чыгара башлады. Бу турыда сөйләп китсәк иде. Ата-аналар әйтергә мөмкин кайвакыт. Каян аласың балаларны? Менә шул телевизор бар. Ярый әле анда Шаян ТВ-дан күрсәтә башладылар хәят татарча мультфильмнар. Менә каян аласың баланың кулына тотырлык китап дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә инде безнең Казахстан китап нәшриятының 3 җирдә кибете бар. Ул Бауман урамында 2 урында, Гумда һәм элеккеге матбугат йортында, һәм инде безнең Идел прессның беренче катында Татарстан китап нәшриятының фирма кибетләре бар. Аннан кирип рәхәтләнә барырга була. Һәм әлбәттә эзләгән кеше таба дип әйтәр. Безнең аннары сайтта бар, Татар.книга.ру дигән сайтка кирип сатып алырга, заказ бирергә, Россиянең бөтен шмаклары, дөнья буйлап бөтен җиргә. Ул яктан тарату бөтенесе эшләнгән. Аны беләсезме, ничектер без инде мөмкин кадәр яктыртырга тырышабыз, мөмкин кешегә таратырга тырышабыз. Ләкин миңа бер заман менә татар телендә аудио китаплар юк дигән бер хат килде миңа. Менә безгә дә шулай эшләргә кирәк дигән. Мәйтәм, сез кирип карагыз инде сайтка дип дигәнгә сылтамасын бирдем. Һәм анда мәйтәм, безнең аудио китаплар да бар. Бөтенесен тыңлап йөрергә дә, үзеңә йөкләп алырга да, һәм барысы да бушлай. Бөтенесе дә бар. Без әлбәттә менә хәзерге вакытта бик күп эшлибез, ләкин ул эшне халыкка җиткерү әлбәттә без хәлебездән килгәнчә тырышабыз. Инде менә шушы телевидениеләр аркылы дип әйтик, без аларны күбрәк тә җиткерә алабыз һәм үзебезгә эзләргә кирәк. Безнең татар телендә чыккан әйберләребез бик күп. Безнең эшләребез дә бик күп. Аллага шөкер, китапларыбыз да, сөйләшә торган китаплар да бар. Аны инде әлбәттә менә Луара Шакирҗанова эшләде һәм шулай ук китаплардан QR-код аркылы сайтка күчеп аудио китабына тыңларга була. Заманча технологиялар белән. Бөтен заманча әйберләрне хәзер без кертергә тырышабыз мөмкин кадәр. Шуңа күрә эзләнегез, карагыз һәм нәшриятның эшчәнлеге белән танышыгыз дип әйтәсе килә. Күңелендә булырга тиешендә әйбер. Әлбәттә. Чыннан да кай вакытта ешкына ишетергә туры килә. Ул газеталар турында сөйләшкәндә безнең татар газеталарыннан юк инде ул газет укымаган кешеләр сөйләгәннәр әйтә. Безнең татар китабында нәрсә түгел инде ул дип күбесенчә кулына китап тотмаган кешеләр шулай сөйләшергә мәҗбүр булды. Бер заман Аркаилов әйткән иде бит, эстон әдәбияты хәзер начарайды, эстон теленнән русчага тәрҗемә итмиләр дип. Менә шуның кебек инде бездә дә. Роберт абый Миннуллин вафатыннан соң социаль челтәрләрдә бер шигырь җыри башлады, әйме? Мин үлгәчтән үксеп еламагыз дигән кешеләрне күп кешеләр җырлатты инде ул, әйме? Шулай итеп яза алдым икән кеше үзенең вафат алдыннан дип. Шуннан соң мәгълүм булды ул шигырьнең аның автор бар икәнлеге, әйме? Ул шигырь минем 17 елның чыккан иде менә шушы Ак фәрештә дигән китапта. Инде мин бөтен фотоларга төшереп, бөтен кешегә инде үзем таратырга тырыштым. Әлбәттә, ул шагыйрь кеше өчен бик авыр. Аны инде хәтта Разил абый Вәлиев та бит чыгып, чыгыш ясаган булган, һәм аннан соң мин гафу үтен инде, белмәгәнмен дип. Чынлап та кемдер нәрсәдер таратып җибәргән инде. Менә шул авторы югалса, безнең бит инде гадәттә мотор шигырь булса, копирлап алалар да, күчереп алалар да, башка кешеләргә тараталар. Һәм кайчагында һәм авторын да куерган талар кайчагында. Менә бер кемдер инде миңа бик тырышып эшләгән инде, ләкин ялгыш җибәргән. Бигрәк тә ул Роберт абыйның үлеме белән бәйле вакытта булгач, ул таралган һәм менә шулай килеп чыккан әлбәттә. Бигрәк тә миңа анысы әлбәттә инде бу комплимент дип әйтергә була, әйме? Яшь шагыйрь өчен Роберт Миннуллин белән бу тавыл начар нәрсә түгел беренчедән, әйме? Ләкин мине кеше нәрсә гаҗәпләндерде.
Әле 30 гына тулган кеше мин үлгәч тә үксеп еламагыз дип әйтүе. Һәм шундый шигырь язуы. Әле ул 30 тулганчы да язылган әле. Шуңа күрә. Нәрсә әйтәр ди шулай дип язырга? Моны Битәрәк түгелме? Анда бер уйлар. Монда әлбәттә мин ниндидер үземнең үлем турында уйламаганмындыр мөгаен. Чөнки без гадәттә барабыз да менә язучылар, шагыйрьләр каберләренә барабыз, аларны искә алабыз дип әйтик. Һәм шунда еш кына без күп сүз сөйлибез, менә Коръән укырга онытабыз, аның рухына дуга кылырга онытабыз. Шуңа күрә мин анда сөйләсәләр дә бу сүзләр мин дуга булып барсын иделәр дә бетерәләр. Чынлап теге безнең мөселман халкында Коръән уку дигән гадәт бар. Кабер янына баргач та, башка җиргә баргач та, шуңа күрә менә шушы әйберне уйландым да, һәм мин үлгәч тә шулай булыр микән дип уйлап куйдым инде. Йөрерләр дә анда. Булай инде бернинди васыять шикелле кала һәм иншалла безнең каберләргә килеп Коръән укырлар дип. Ул чыннан да шулай минем мәрхүм әнием дә гомер бакый кабатлаган сүзе шул булды. Мин үлгәч үксеп җыламагыз дигән. Татарның чыннан да ул әйтелгән сүзедер инде. Бездә бит Бездә кычкырып тыелган әйе. Кычкырып тыелган дигән сүз инде, диме? Һәм монда тирән мәгънә салынган һәм ул яшь кеше авызына ишетелгәч бигрәк тә. Кызганычка каршы безнең тапшыруыбыз азагына якынлашып киләме? Без хәзер марсел сорауларына кешегә мәҗбүрбез. Ярар. Синең төп сыйфатың үзеңнең. Төп сыйфат. Тырышлыктыр мөгаен. Иратлардагы син югары бәяләй торган сыйфатлар. Ныклык, батырлык. Хатын кызлардагы шундый сыйфатлар. Хатын кызда ягымлылык. Ягымлылык, менә буйсынчанлык дип әйтергә була. Син дусларың кайсы сыйфатларын якын итәсең? Дусларның тугрылыгын һәм туры сүзлеген. Зур җитешсезлегең, иң зур. Зур җитешсезлегем. Авыррак сорау шул. Ничек дип әйтим? Шагыйрь кеше Шушы үзем теләгән эшләрне эшләп бетерә алмам кайберләрен. Менә үзем куйган максатларга кайчагында менә камилләшеп бетә алмам дип саныйм. Заман ритмына ярып бетереп булмый. Ул әлбәттә күп безнең ул үкенеч. Менә буласым килә шундый, ләкин андый булып булмый. Заман шунда тиз бара, эшләр күп, ритм көчле. Яраткан шөгылең дип сорамыйм инде. Яраткан шөгылем пылау пешерү. Кызык. Синең өчен иң зур бәхет. Иң зур бәхет күңел тынычлыгы. Кайсы илдә яшәргә теләр Кайсы илдә? Бу безнең гаилә белән. Безнең илдән каламы? Сыйфаты да әйтә аласыз, нинди илдә битергә була алса. Мин үзебезнең милләттәшләребез булган илдә яшәр идем һәм Төркия илләрдә яшәргә була инде әлбәттә. Яраткан язучылар. Яраткан язучылар Муса Җәлил, Илдар Юзеев, Азин Нурмурат, Иркәл Зәйдулла. Яраткан ризыгың. Яраткан ризыгым. Француз шәһид. Тормышта иң сөймәгән нәрсәң. Иң сөймәгән ялган. Тагын нинди сыйфатларга ия булырга теләр Тагын батыр булыр идем, ныгырак батыррак буласым килә. Амин шулай булсын, теләгәннәрегезгә ирешә торган булыгыз. Безне сөендерегез, сөендереп яшәгәсен шагыйрәне күңел белән. Рәхмәт, тапшыруга килүегез өчен. Үзегезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Бу кырыс дөньяда шигъри җанлы булып яшәүдән курыкмасак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.